Тәрбия эшләре буенча директор кәңәшчеләре республикала 2022 елдан эшләй. Ошо көндәрдә Өфөлә улар өчен стратегик сессия оештырылды. Вазифа булдыру үҙен акланымы? Нинди уңыштар һәм хаталар бар? Ошо хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияда Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Башкортстан мәгарифте үстерү институты проректоры Гафур Галимов. Һаумыгыз. Гафур Гарифянович, ошо көндәрдә республикала стратегик сессия оештырылды директорларның тәрбия эшләре буенча кәңәшчеләренә. Был ниндирәк сара булды, гомумән нисегрәк оештырылды? Дөрес, бүген 20 мартта безнең Башкортстан Республиканың мәгариф һәм фән министрлыгы менән һәм балалык навигаторы операторы менән һәм безнең Башкортстан Республиканың мәгариф үстерү институты менән үткәрелде бер сара, стратегик сессия балалык навигация буенча. Ул арналган гаилә елына. Шул бөтен Башкортстан Республикаһынан, бөтен районнардан килделәр безнең директорның тәрбия буенча урынбасарлары һәм советниктары. Бул майдансыктарда ниндирәк очрашулар булды? Нисегрәк бүленде? Нинди темалар буенча? Темаларды 4 тема булды. Беренче тема балаларды һәм яшьләрне традицион гаилә кыйммәтләренә ихтирам рухына тәрбияләү. Шуннан яуаплы ата-әсәлекте формалаштыруга булышлык итү, гаилә тәрбияһенә ярдәм итүнең комплекслы саралары һәм механизмдары. Һәм дә өченче темага площадканың балалар һәм яшьләр мөхитенә традицион гаилә кыйммәтләренә таныту өлкәһендә яңа партнерлык һәм социаль проектлау тәҗрибәләре. Һәм дә һуңгы 4нче площадканың темаһы деструктив тәртип билдәләрен асыклау һәм уны искәртү. Шуны 4 безнең площадка булды. Һәм дә ул площадкаларда площадка үткәннән һуң йылды банк идея, шул ярдәм безнең директорның советниктарына һәм директорның тәрбияләү буенча урынбасарларына. Ягъни азак айрым дөйм йылыш булды, димәк, бул майдансыктарда эшләгәндән һуң. Майдансыктарда кәңәшчеләр һәм тәрбия эшләре буенча директор урынбасарлары менән нинди экспертлар эшләне? Кемнәрдә сакыргайныгыз очрашуга? Буга инде психологтардар инде. Бездә психологтар булдылар. Шуннан һуң булды уполномоченный по правам ребенка Башкортстандан Пантихина Ольга Юрьевна. Бары тик лекциялар укуу гынамы, әллә шул кәңәшчеләр һәм тәрбия эшләре буенча директор урынбасарлары шулай үзләренең тәҗрибәләре белән уртаклашып, идеялар белән бүлешергә тиешме? Эш гомумән ничек оештырылган? Шуның менә стратегик сессия шуның өчен үткәрелә. Шул сарала һәрбер директор тәрбия буенча урынбасарлары, шуннан һуң директор советниктары шул үзләренең уйлары менән, үзләренең тәҗрибәһе менән уртаклашалар. Шуның өчен йыла банк идея. Ниндидер кызыклы идеялар, кызыклы тәкъдимнәр һәм тәҗрибәләр булдымы? Гомумән бөтенләй мөгаен димләштереп һөйләшү булган бит инде. Булды, уларды фиксировать иттеләр. Шуннан һуң улар базага керделәр. Идеяларды тараталар безнең Башкортстанда һәм дә бөтен Россия буенча бөтен төбәкләрендә. Тәрбия эшләре буенча кәңәшчеләр улар 2022 елдан эшләй. Ошо ел ярымысында был вазифа үзен акланымы? Ысынлап та кәрәгенеме был вазифа кәңәшчеләр мәктәптә? Ысынлап та кәрәгене. Менә ел ярым ул эш алынып барыла. Менә без күрәбез, мәктәптә күбрәк саралар үткәрелә, балаларга тәртип буенча. Менә Беләбез, менә коллективный запад елдан ел
безгә төрле үзенең ничек әйтергә дөрес түгел стандартларын итәргә тырыша, но безнең дәүләт шул эште алып бара, уларга каршы менә шул караш таки советниклар, директорның советниклары һәм директорның тәрбия буенча урынбасарлары шуңа ярдәм итәләр безгә. Именно балаларга дөрес традицион гаилә ценностьларын уларга аңлату эшләрен алып баралар. Бына һез әйтәһегез, директорның тәрбия эшләре буенча урынбасары, ул быга тиклем дә бар ине ундай вазифа, һәм тәрбия буенча кәңәшчесе. Был ике вазифа ничек аерыла һуң? Кәңәшченең бурысы нимәлә, директор урынбасарының бурысы нимәлә? Директорның тәрбия буенча урынбасары ул электән килә, шул вазифа. Шуннан һуң уңа ярдәмгә килде менә шул яңа должность, директорның советнигы. Улар бергә саралар үткәрелә, бер-беренә ярдәм итәләр, һәм дә шул советник директорга ярдәм итә. Бұл кәңәшсе, әгәр дә ул яшьтәр менән аңлату эшләре алып бара икән, димәк ул үзе лә яшьтәрчә фикерләй белгән, яшьтәр менән бер телдә һөйләшә белгән яшь кеше итеп мин күз алдына килтерәм. Күбеһе улар яшьтәр. Димәк, совет осорындагы мәктәптәрдә, һәрбер мәктәптә элек була торган вожатыйлар. Бuna улар менән тиңләштерһәң буламы бу кәңәшчеләрдә? Ну, була. Ничек әйтергә, тулыгынча түгел, но менә ничек әйтергә, охшаш димәк, шундай функцияны башкаралар. Бұл кәңәшчеләр 2022 елдан булдырылды Тинек республикала. Мәгарифте үстерү институты уларга ниндидер методик ярдәм күрһәттеме? Улар чөнки яңа нәмәне башлап ебәрү, яңа эште башлап ебәрүе, ул совет осорында нинди генә вожатыйларның тәҗрибәһе булмаган. Нимәләр белергә кирәк? Ниндидер методик ярдәм кирәк уларга? Но без менә Башкортстан Республикаһының Мәгариф үстерү институтында безнең курс эшләре алынып барыла. Безнең бар кафедра педагогики, психологии, здоровья и сбережения, онда безнең тәҗрибәле сотрудниклар эшләйтер. Уларның бере безнең 2 тапкыр фән докторы, ул педагогика һәм психология фән докторы Маджуг Анатолий Геннадьевич, шул кафедра итәкчесе ул. Именно шул күп кенәләрнең тәрбия буенча, менә традиционный семейный ценностьлар буенча курслары бар, улар үткәрелә. Өстәп әйткән килә, мин менә шул балаларга аңлату, гаилә, күп балалы гаилә булырга тиеш икәнен аңлатырга шундый төп максат бул директорның, советникларның улар шуны барып балаларга аңлатырга тиештер, шуны буенча. Әлегә димәк уларга ошо гаилә кыйммәтләре һәм гаилә тураһында күбрәк тәрбия бирү, аңлату эшләре йөкмәтелде, бурычлары куелды дип әйтергә мөмкин. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә, хөрмәтле тамашачылар. Безнең студияда Башкортстан Республикаһының Мәгарифте үстерү институты проректоры Гафур Галимов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.